Экологик чисталыкны саклау өчен яңа мөмкинлек. Шаллыда шупшарны айрым җыю өчен контейнерларны майданчыкларга урнаштыра башладылар. Объектлар инде берничә комплекста безнең Ишегалды республика программасы нигезендә барлыкка килде. Быел аның беренче этабына Шаллы шәһәрендә кертелде. Шаллы Ишегаллары моңа кадәр бер кайчанда күрелмәгән яңа объектлар, шупшарны айрым җыю өчен контейнерлар белән туланды. Алар безнең Ишегалды республика программасы буенча бирелгән. Хәзер объектлар шәһәрнең бер юлы берничә микрорайонда куелган. Бетонировали, асфальтировали. Бетонлаштырдык, асфальтладык, хәзер менә шундый металл кырылмалар ясадык. Аларга контейнерлар урнаштырыла. Бүгенге көндә 5-се куелган. Болт белән беркеттек. Бу безнең комплекс өчен яңалык. Мондый җайланмалар юк иде. Мондый мәйданчыктан берничә йорт яшәүчеләр файдалана ала. 27дә бер Ишегалдында контейнерлар булмаса да, шупшарны төрле секцияләргә бүлеп, яңа объектны куллана башлаганнар. Күптән түгел генә шупшарны айрым җыю мәйданчыклары 47нче комплекста да барлыкка килде. Өстәвенә берничә Ишегалдында. Биредә яшәүчеләр пластик савытлар җыю белән таныш инде. Хәзер башка калдыкларны да айрым урнаштыра алачаклар. Фанис Мөхәммәтов, Любовь Захарова, Татарстан яңалыклары, Шаллы.